Дуслар, сәлем. Сезнең гөмбә ашаганыгыз бармы? Ә ничек уйлыйсыз? Дөньяда барлык гөмбәләр дә ашарга яраклы микән? Дөрес, агулы гөмбәләр дә бар. Һәм алар турында безгә бүген чебен гөмбәсе сөйләр. Балалар, карагыз. Мин шундый матур, шундый тәти. Әмма мин агулы гөмбә бит. Шулай кыяфәткә алданып, кайберәүләр ашарга яраксыз гөмбә җыя. Һәм шуннан зыян күрә. Әйе, дуслар, гөмбә белән агулангач, эш яки баш авырта. Күңел булгана, көчсезлек, каты тирләү барлыкка килә. Тән температурасы үзгәрә, кими яки арта. Бик сак булырга кирәк. Балалар, ашарга яраклы һәм агулы гөмбәләрне бер-берсеннән айыру кыен түгел. Берничә билгене генә истә калдырсагыз да, инде бик яхшы була. Галим, ә син аларны беләсеңме? Беләм. Гөмбә җыйганда менә нәрсәләргә аеруча игътибарлы булырга кирәк. Өстендә ак топлар яки тәңкәләр, эшләпәсенең асты кызыл яки алсу төстә, ә эчке ягы элпәле, аягы нигезендә калынайып торса. Бу гөмбә агулы дигән сүз. Аны бер үк кәрзинегезгә сала күрмәгез. Менә шулай. Игътибарлы һәм сәламәт булыйк, дуслар. Киләсе очрашуга кадәр.